Ничек бейлер былай. Тарантино кетті. Көргеніңізше бүгін қаліпте бик қызы болашақ шынки. Қунағы шындай. Шайба брасывание кетті. Хәм олар әлі қаман ала алмайлар. Хәм оларының клюшкалары қазір батылды. Балалар білән ішләп, балаларға театр сәнғатыны яратырға үйретем. Пограничное состояние деп әйтәләр бит. Сиңа бір вакытта курку һәм бір вакытта да рәхәт. Менә шул вакытны мин бик яратам. Менә бер кеше кебек булды, без җыелдык хәзер, игътибарыбызны җыйдык. Актер булган кеше ямсыз булырга куркырга тиеш түгел, ул төрле булырга тиеш, мимикасы әйбәт булырга тиеш. Сәлем, эфирда Қалип. Бүгін бізде ис кетерлік қонақ, шунды яқты кіші һәм шунды талантлы һәм бик ақыллы актриса Миләүшә Шәйхетдинова. Миләүшә апа, хош келдегез. Шундай матур итеп әйттегез минем турында. Ничек бар шулай? Миләүшә Шәйхетдинова, Татарстанның атказанган артисты. Данлыклы Камал театрында эшли. Бик төгәл, уйланылган, тирән образлар тудыру белән аерылып тора. Дөньяның һәм сәхнәнең киңлеген үзенә сыйдыра алган актриса. Без нокта театр дип аталган балалар театр студиясе оештырып, Татарстанның атказанган артисты Зөлфия Вәлиева һәм балалар белән бергәләп әкияти театр дөньясы тудыралар. Тагын бер кызыклы факт: ул футбол, хоккей җанатары. Үйгездә бер кеше дә булмаганда һәм бер нинди дә эш булмаганда сез нишисез? Андай вакытларыңыз буламы сезнең? Була. Мин бик яратам. Өйдә бер кеше дә булмаган вакытта мин рәхәтләнеп җыештырырга яратам. Мин рәхәтләнеп, миңа беркем дә кымау чауламый. Мин шул вакытта ял итеп тә алам, музыка да куям, үземнең уйларыма чумам, бик яратам ул вакытны. Һәм фильмнар карарга яратам, китаплар укырга. Һәм көне буе миңа бер кеше дә тимәсә, ул минем өчен бер шундый рәхәт мизгелләр. Ял булай. Ял. Кызыгыз кайсы һөнәрне сайларга телим? Минем кызым инде хәзер ул КФУда укый. Ул һөнәр дип әйтеп булмый, ләкин ул менә укуын сайлады. Ул алман телен һәм инглиз телен өйрәнә, тәрҗемәче булырга укый һәм бик яратып укый. Ул телләр бик ярата һәм сәяхәт итәргә бик ярата. Шуңа күрә киләчәге дә өметле булсын. Мин бик шунарга ышанам. Алла бирсә. Һәм хәзерге вакытта ул 2нче курсны тәмамлады. Сен охшаганмы сезгә? Сез үзегезнең кичкенә вакыт дип әйтеп булмый да, яшь вакытыгызны дип әйтергә кирәк. Кай вакытларда ул миңа бик ошаган шикелле. Кай вакытларда менә бөтенләй катма-каршы. Ул мине хәзер акылга өйрәтә. Һәм мин ышанам, мин беләм, ул миңа дөрес сүзләр әйтә, ничек нәрсәләр эшләргә кирәк икәнен, нинди булырга кирәк икәнен, нәрсәләр карарга. Мин аның белән, ул кичкенә менә сезнең 14-15 яшьтә мин аның белән төнге клубларга алып бара иде ул мине. Һәм уялмый иде мин алып барырга, әйтәйде, әниәйдә, миңа теге иптәш кирәк, чөнки минем дусларым андый музыканы тыңламыйлар дип. Ул менә Noise MC тыңлый инде шундый. Haters, вот шуларны мин бара идем, Сөмбел белән керә идем. Кайдыр кырыгарак китә идем, анда кая слэм, ул җирләргә бармый идем әлбәттә инде. Но Сөмбел рәхәтләнеп мине йөртә иде. Һәм хәзер дә ул алай уялмый, ой, минем әни теге, мин әни белән җырмыйм дип түгел, без аның белән дуслар кебек. Сезнең әниләрегез ошамы? Әйтәләрме, болай ярамый дип буламы? Кай вакытны мин Сөмбелгә әйтсәм, Сөмбел мине оша. Кайсы бер вакытны алай әни, алай ярамый. Алай үзеңне тотмыйлар инде. Һәм мин килешәм, мин риза булам теге. Без бер-беребезне тулыландырабыз дип уйлыйм. Миләүшә апа җанатар, ул шундый кичкенә вакыттан бирле йөрисез, диме, Миләүшә апа инде. Стадионга һәм
Шуңа күрә хәзер менә нинди этюд күрсәтергә була. Теләсәңез күрсәтергә, Миләүшә апа, теләсәңез күрсәтә алачак, әмма аңа хәзер кирәк булачак күрсәтергә комментаторны, җанатарны һәм өченчесе уйнаучы, белмим, футболмы, хоккеймы. Ярдәмгә безнең бар видео, ул бик үк теге җитди хоккей түгел, әмма хоккей уйныйлар ул видеода. Дөресен генә әйткәндә, теге бөтен эмоциялар, мин кайчан стадионга һәм кайчан дворец спортыга барганымны хәтерләмим. Чөнки мине әти бик кичкенә вакытта йөртә башлаган. Шуңа күрә мин инде туганда ук шулай анда йөргәнмен шикелле. Хәзердә карыйм, йөрим һәм бөтен эмоцияларымны калдырам. Но белмим ничек ул бик сәер дип уйлыйм, чөнки кешеләр караган вакытта миңа әйтәләр, ну девушка, ну прекратите пинаться. Мин видимо футбол караганда булай тибәм дә инде теге алдагы кешегә. Ну, мин теге тупны тикмәкче булам. Бу җанатарны күрсәтү булды инде бу. Капкага инде. Караган вакытта миңа әйтәләр, кайсы бер вакытны җанатарны күрсәтте дигәндә, мин бөтенләй тыныч кына карарга мөмкин. Тыныч кына карыйм, аннары гына кычкырып җибәрергә мөмкин. Теге, былай әйтәм, менә бөтен мине футболда мин теге үзем тибәм. Но кертә алмыйм гына. Хоккей башлана, комментатормын да. Сейчас хәзерге вакытта безнең Метеор белән Вымпел командалары уйнаячак, һәм алар Кубок Гагариныга уйнаячаклар. Шайба брасывание китте, һәм алар әле һаман ала алмыйлар. Һәм аларның клюшкалары хәзер батылды. Бара, хәзер алдан бара. Анарга каршы кем дә булса каршы алыр микән? Штанга. Китте, безнең хәзер алдага китте, Вымпел командасы алга китте. Һәм ул бара, һәм әйе. Бу бит инде штрафной булырга тиештер дип уйлыйм мин. Так, хәтта судьяны да хәзер җыктылар. Ләкин әйбәт, судья ул гел шулай. Хәзер алга баралар. И гол! Миләүшә апа, минемчә сез комментатор урынына утыра аласыз инде. Җанатар урынына. Аның өчен татарча бөтен ниләрен белергә. Мин кайсы бер вакытны ТНБ-дан тыңлыйм, татарча алып барганнарын. Әйе, бар шуландай. Өченчесе калды, үзе уйный торган уйнаучыны күрсәтергә этюд. Футболистмы, хоккеистмы? Син футбол уйныйсың? Футбол mu? Миләүшә апа, менә нәрсә ошый икән, нәрсәсе белән шул хәтле җәлеп итә икән сезне спорт уеннары? Бәлки ул теге финалның ачык финал булуы микән, нәрсә икән ул менә? Уйлаганыгыз бармы ул турыда? Юк, бар. Әлбәттә, ни өчен? Мәсәлән, минем укытучым Марсель абый Сәлимҗанов, ул да бик җанатар кеше иде. Ул һәрбер секундларны белә иде матчларда, уеннарда, һәрбер уенчыны ничек кайчан килгән. Чөнки ул бит команда уены. Бер төркем. Менә театрда ул шулай ук бер төркем. Анда бар шулай ук нападающий лидерлар, анда ук бар эшатлары, которые защитниклар, алар алып баралар үзләренең функциясын, шулай ук бар йолдызлары, шулай ук йолдызларның бар үзләренең ничек дип әйтим инде. Аларга менә йолдызны әйтәләр бит, Туфан абыйның бер әсәрендә бар, йолдызны ул бик әйбәт эшли, ләкин аны җайлый инде менә җаның үтә дип. Менә шундый йолдызлар бар, аларны да белергә, аңларга кирәк, аларга яраклаша белергә, команда белән бергә булырга кирәк. Шуңа күрә ул миңа бик кызык уенчыларны карау, нинди алар акыллы футболист яки хоккеистны әллә каян күреп була. Әгәр дә ул акыллы икән, баш эшли икән аның, ул теге физически көчкенә түгел, физик яктан гына, ул баш белән эшли торган. Менә Зидан кебек кешеләр баш белән эшли торган әйе. Менә шундый уенчылар, менә әллә каян күренеп тора. Һәм йолдызлар, ул синең менә кырда, син уже күрәсең, ул ничек фикер йөрткәнен дә күреп була. Шуңа күрә ул бик кызык. Һәм төркемнең, менә хәзер Рубин командасы ниндидер бер төркем, алар бергә туган көннәр үткәрәләр, алар бергә видеолар төшерәләр. Һәм ул күренеп тора уеннан да. Алар бер-берсен аңлыйлар, бер-берсе белән мөнәсәбәттә, якын мөнәсәбәттә. Бергә генә теге җыелып уйнадык та таралыштык түгел. Менә команда шундый, театрда шундый булырга тиеш. Җыелдың да таралыштың түгел бүген спектакльне, бер команда булып эшләргә. Шул вакытта гына тамашачыга да кызык булачак. Миңа менә шуның белән кызык
Һәм шул ук вакытта футбол, хоккей, волейбол, теннис ул хәзер була торган мизгелләр. Эмоциялар менә хәзер генә барлыкка килә. Шуңа күрә ул бик кызык кешенең реакциясе хәзер булган менә нигә инде. Уенга. Я. Нинди яңалыклар бар? Сынаса. Балтыр. Шуралы. Кызыкмый байлыкка. Кімсіз? Мин менә җиңел сорау шикелле, ләкин ул бик авыр сорау. Кем мин? Бу дөньяга мин нәрсә өчен эшләр, нәрсә өчен килгән? Ниндидер бер миссиям, һәр кешенең дә бит ниндидер миссиясе булырга тиеш. Мин үземчә уйлыйм, үзем турында менә хәзер узакламый инде миңа Алла бирсә или что, ләкин мин үземнең әле миссиямны әле белмим нинди икәнен. Мин яшәүне яратам, тормышны яратам, мин театрны бик яратам, мин балалар бик яратам. Һәм мин менә балалар белән эшләп, балаларга театр, сәнгатьне яратырга өйрәтәм. Һәм андый балалар кызыклы һәм талантлы балаларны хәзер бик еш күрәм. Миңа ул бик рәхәт. Һәм мин аларга үземнең кичкенә генә мәхәббәтемне театрга, сәнгатькә, кино, шигырьләргә, китапларга, ниндидер мәхәббәт саласым килә балаларга да. Ләкин мин шул ук вакытта балалардан да өйрәнәм. Минем менә дөнья яратучы, кешеләрне, балаларны яратучы бер кеше. Хәзер без тамашачылардан килгән сорауларны әйтер өчен сүзне Нариманга бирәбез. Сораулар. Сез укыйсыз, китапларны ничек сойлыйсыз? Кай вакытны китапларны, әлбәттә, мин ярата торган авторларым бар. Мин Чеховны бик яратам, мин Достоевскийны яратам, мин шундый әсәрләрне. Мин Гаяз Исхакийны бик яратам. Гоголь, менә шундый әсәрләрне. Ләкин сайлаган Памук, мәсәлән, инде Архан Памук, шундый әсәрләрне укыга. Ләкин ул кай вакытны була, мин менә хәзер Әмирхан Диники әсәре буенча эшләячәкбез, Алла бирсә, яңа приказ чыкты. Мин хәзер күбрәк Әмирхан Диникине укырга тырышачакмын. Мәсәлән, Гаяз Исхакийны эшләгән вакытта мин Гаяз Исхакий әсәрләрен, бу әсәргә генә түгел, төрле әсәрләрен укырга. Эштә шундый бит. Эштә дә миңа гелтеге ниндидер әсәрләрне укырга кирәк булачак. Шулай ук Шекспирны укырга яратам, яңадан кабатлап кайтырга яратам. Күбрәк классиканы яратамдыр инде. Шул ук вакытта мин Водолазкийны, хәзерге авторларны да яратам укырга. Миләүшә бик күп укый ул. Минем бик күп укыганы бик әйбәт күренә сәхнәдә дә. Китапханә минем зур, мин укырга тырышам. Кызганычка каршы менә вакыт җитми әле хәтта. Аны каян килә менә кемдер укый, кемдер яратмый укырга. Нәрсәдә белән бәйле икән ул? Ничек дисез? Кемдер китап укытып булмый. Миңа әти алып кайта иде китаплар. Әти алып кайта иде, аны яза иде кызыма. Калдыра иде. Аннан соң мин телевизор юк иде, мине 3 айга авылга алып кайталар иде. Һәм минем апа библиотекада эшләйде, китапханәдә эшләйде мәктәптә. Ул миңа иң әйбәт китапларны алып бирә. Минем бездә телевизор да юк, кич белән теге мин кич буе шул китапларны укыйдым. Ул миңа бер шөгылие бик рәхәт иде, аны укып утырырга, менә үзең генә эшлисең дигәннән, менә бер бүлмәгә керәсең дә рәхәтләнеп, шул дөньяга чумасың. Кичкенә вакытта ничектер бирергә, бергә укырга кирәк, әти-әниләргә дә дип уйлыйм мин. Сөмбелне дә шулай укыттыгыз инде сез. Сөмбел укый иде, анарга да ул бит мәктәптән дә бирәләр, ул аны укый иде. Хәзер дә үзе ала, аның үзенең бар китапханәсе, ул ала да, ул аларны укый. Вакыты җитмәсә бик моң сулана әле, берничә бите генә калды, укып бетмәдем әле дип. Шуңа күрә. Менә бит яшәр укый биләр аласыз. Икенче сорау да бар. Режиссер буларак спектакль чыгарырга тәкъдим итсәләр, кайсы әсәрне алыр идегез?
Мен режиссер булсалар, гомумән алынмас идем. Чөнки ул минем һөнәрем түгел. Һәр кешенең үз һөнәре булырга тиеш. Мин кайсы бер вакытта әйтәләр дә, нишләпсең син үзегез берәр нәрсә әйтәм, әгәр дә мин аны эшли белсәм. Бармы режиссер булсагыз, кайсы әсәрне алыр идегез? Кызык итеп. Сез шундый күп укыган кеше буларак. Мин үзем Шекспирны комедияларын менә уйнап карыйсым килә. Комедияларын, трагедияларын түгел, менә комедияларын. Менә шундый «Сон в летнюю ночь», менә шундый берәр комедияны эшләп карыйсы килер иде. Ләкин теге тагын миңа команда кирәк, кем беләндер. Менә без капустникларны кызлар белән бергә эшлибез. Безнең театрда шундый традиция бар. Шундый шәп капустниклар бар, сез белсәгез, шундый күңелле. Бик күңелле. Без Аерым менә спектакль. кызлар белән төне буе җыелышабыз, төннәргә калабыз, шуны эшлибез. Менә команда булса, эшләп булырга мөмкиндер бәлки. Иртәгәдән башлап биредә үзем генә калам. Иңелек менә бу шыршаләсен кисәргә кушам. Аннары соң менә бу чаганны төннәрен шундый ямсыз куркыныч булып күренә. Сөеклем. Менә бу путта сиңа һич килешми. Зауқсызлык бу берәр ашыграк нәрсә кирәк. Бирегә бөтен җиргә чәчәкләр утырып тора, шундый ис баралар нишен. Нишен биредә скамьясында чәчкә улап ята. Сезнең менә туман дигәч, күз алдына нәрсә килә беренче чиратта? Нәрсә искә төшә бәлки сезнең менә үзегезнең тарихыгыздан, сезнең тормышыгыздан? Туман дигәч, мен сез әйтүгә ассоциативный иң беренче ул Феллининың Амаркорд. Анда шулай бөтенесе тумандан баралар. Әйе. Әмма шундый музыка, аннары соң «Ежик в тумане». Шундый. Яхшы сүз. Әйе, мультфильм шундый. Һәм менә таң аткан вакытта җәй көне, менә шундый рәхәт кенә туман шундый. Искә төшә. Ни өчен бу сорауны бирдем? Чөнки менә безнең бу серле тартмада монда бар сүзләр төрле, һәм алар безгә теге менә сезнең тормышыгызда менә шул сүзләр аша ниндидер истәлекләрне искә төшерергә бәлки менә мен әйттегез туман турында. Шундый ук анда сүзләр алгач үзегез сайлап алыгыз. Бер сүз алырга тиеш. Берничәне алырбыз инде. Так, ушу. Бәлки ушуга туры килмидер, ләкин минем өчен ушу иде ул. Символ кичкенә вакытта без диңгез буена бардык. Анда бит инде төрле экскурсиялар була. Без чыктык диңгез буена, һәм көймәдә бер көймәнең башыннан сикерергә рөхсәт итәләр инде. Менә кайдыр туктадык та шунардан сикерергә дип. Мин бик кыю гына мәйтәм, сикерәм. Мендим һәм карыйм анда теге. Бик биек инде. Хәзер Сөмбел сикерде. Сөмбел ул бассейнга җире, ул сикерде. Ну, менә вышкалар була бит, менә 7, белмим ничә метр, но бик биек, 3 километр түгел точно. Шуннан соң хәзер мендем, Сөмбел сикерде дә миңа әйтә, артта хатын кызлар юк, егетләр генә басып торалар сикерергә дип инде. Мәйтәм, хәт төшсәң бит инде ул. Кирәк катаба борылсаң, кыйммәт булмый, оят. Мен сикергәнемне хәтерлим, но менә шул сикереп баргандагы, очып баргандагы ул мизгелләремне дә хәтерлим. Чөнки как будто үзеңне кырыйдан күрәсең, ничек син кырыйдан җистеге ушасың шундый диге. Как будто фото бар, шу дөньяның бөтен сикергән шикелле һәм ул бик узак шикелле тоелды, суга төшкәннән бирле инде. Менә ул ушуны хәтерлим. Курку белән һәм шул вакытта ниндидер бер рәхәт. Менә пограничное состояние дип әйтәләр бит. Сиңа бер вакытта курку һәм бер вакытта да рәхәт. Менә шул вакытны мин бик яратам. Теге ике яктан да булган вакытны. Менә ошу шундый. Тагын алыйм. Әйе. Сагыз? Шубачка. Мин яратмыйм. Һәм бик теге театрда кай вакытны кешеләр киләләр, һәм или каяда булса, сагызларын менә кирәкмәгән җиргә ташлап калдырганнарын. Менә ул миндә кешегә хәтта мөнәсәбәтне дә уята. Әгәр дә кеше кирәкмәгән җиргә булай сагызын куя икән, минем өчен ул ничектер теге. Ну, уңайсыз һәм ул кешегә мөнәсәбәтем дә ничек бу шундый акыллы кеше шикелле, ни өчен шулай эшли дигән. Бу алма? Алма, менә. Хәзер искә төште. Мин кичкенә вакытта әйткәнемчә сезгә, мин
ауылда кайтарып куялар иде мине 3 айга. Әти-әни минем театрда эшлиләр иде. Шимешәнгә мин дә. Лашман авылына кайтаралар иде дә. Һәм мин алма ашарга бик яратайм. Ул вакытта инде ул җиләк җимеш белмим аның кадәр. Ну, авылда үскәч булгандыр инде. Ләкин без сезнең кебек вакытта алма басырга керә идек. Беләсезме нәрсә икән алма басуның? Күрше бакчасына кереп, алманы басасың. Һәм син аны көндез күрше әби сиңа кертеп тә бирә. Ләкин төнне белән әкрен генә малайлар белән кереп, шул алманы җыеп, монда җыясың, аны алып керәсең. Әле ул әче шул хәтлек тегеп, тәмле дә алма түгел, ләкин әчкелт вакытта шуны ашавы, шундый тәмле була иде. Һәм менә ниндидер бала чакның бер җүләрлеге, ләкин рәхәте шул алма басуның. Һәм шул вакытта иртә белән шул күрше әби алып керә иде, әйтә иде. Бер чиләк, ярты чиләк алма алып керә, әйтә иде. Менә бу сезгә, минем анда сеңелләр тагын бар иде инде двоюродный. Ашагыз сез, анарга бирмәгез, ул төнне белән кереп ашады дип әйтә. Әйе, менә шул истә хәтерим, ул шундый бик тәмле яшел, теге әчкелт алма шундый инде. Сезнең беренче коллекциягыз бармы? Беренче туплыйсызмы? Андый коллекция дип әйтсәң, инде коллекция дип мин аны теге туплаганым түгел ул, ләкин минем чемпионат мирдан футбольный, менә футболга барган билетлар, аннары соң теге финалның билетлары, анда Кубок конфедерации билетлары, Акбарсның менә соңгы уеннарының иң менә ниле билетлары, шулар миндә бар. Ул коллекциядә түгел, ләкин ул ниндидер кул менә нидер ташларга кул бармый. Илюша апа, менә актерлык хезмәтендә иң авыры нәрсә? Иң авыры түзә белү. Синең була төрле вакытларың. Бары син көне буе, менә айлар буе эшлисең, синең яңа хәзер спектакль чыгарасың. Аннары тынлык була. Синең спектакльләрең бар, ләкин син әле яңа әсәр эшләмисең. Шул вакытта син әлбәттә синең спектакльләрең бар, синең башка эшләрең дә бар. Ләкин менә һәрбер профессиядә, менә мәсәлән профессиялар бардыр инде шундый. Сиңа әйтәләрдер. Әйтсәләр, син эшкә килмә бүген. Зарплатаң бара. Әмма кеше сөенер идедер дип уйлыйм инде. Ә театрда әгәр дә сиңа әйтсәләр, ну син менә бу спектакльләрдә әле сине алмадык, син һәм актер шул вакытта бик моңсу була, аңа бик авыр була. Менә шул вакытта түзә белергә кирәк һәм энергияңны, үзеңнең энергияңны башка җиргә юнәлтергә кирәк. Мин андый вакытта менә балалар белән эшлим. Балалар белән актерлык осталыгына, мәсәлән, төрле һөнәрләр табарга тырышам. Ә бар кешеләр кайсы берсе юмыла, бик авыр кичерә аны. Миңа да җиңел дип әйтмим, ләкин менә шул вакытлар бик менә үзеңне контрольдә тота белергә кирәк. Минем әти Россиянең халык артисты Наил Шайхетдинов, Тинчурин театрында гомер буе эшләгән. Ул гомер буе гастрольләргә йөргән. Ул әйтә иде, һәр мизгелнең рәхәтен күрә белергә кирәк. Шул вакытта Казанга чык, нинди матур икәнен күреп кайт, китап укы, кино кара, музейларга барып, хәтта Казанда да менә бар музейлар бит инде төрле-төрле. Син яңадан кирип карасаң, бөтенләй башкача ачасың. Шул вакытыңны теге дөньяга үпкәләп түгел, ә дөньяның ямен күреп яшәргә кирәк. Мин башлыйм. Әйдә, 1 мәш, 2 мәш, 3 мәш, 4 мәш, 5 мәш, 60, 70 мәш, 80, 90, 100. Итек, шитек, әнә без. Сагыр Гөлҗамал. Бу юлы батысы бар иде. Әйдә инде, әйдә. Әйдә. Хәбәр килде. Өстен. Назлы куллары инде. Назлы булды. Әйе. Астан хәбәр килде. Өстен. Şuanımını sattı. Yürüsme!
хәзерге вакытта менә сөйләшергә, аңлашырга, күрә белергә, бер-береңне ишетә белергә бик авыр. Актерлык усталыгы ул актер буласы кешегә генә түгел, төрле һөнәрдә булган, алып баручы буласы кешегә дә кирәк, тәрҗемәче булган, укытучы булган, профессор, җитәкче булган кешегә дә. Шулай бит? Бик кирәк. Шуңа күрә хәзер кичкенә генә бер уен. Мөмкин, былай утырырга мөмкин. Менә һәр вакытта мин кул чапкан сайын, баштан игътибарны җыябыз. Минем белән бергә кул чабарга кирәк. Минем белән бергә бик гади әйбер кул чабабыз. Бер кеше кебек. Игътибарыңны гына җыярга. Менә бер кеше кебек булды, Без җыелдык хәзер, игътибарыбызны җыйдык. Бу ярдәм итә игътибарны җыярга. Хәзер мин һәр кул чапкан сайын, хәзер бик күп фотога төшәләр, һәр бер вакытны позаңны алыштырасың. Һәр кул чапкан сайын син позаңны. Кызлар ямсыз булырга курыкмагыз. Актер булган кеше ямсыз булырга куркырга тиеш түгел. Ул төрле булырга тиеш, мимикасы әйбәт булырга тиеш. Әгәр дә гөл мондый гына мимикалы булса кеше, Теге. Ул кызык түгел, аның мимикасы төрле булырга тиеш, хәрәкәтчән булырга тиеш. Шуңа күрә мин хәзер кул чапкан сайын, аяк, кул, яту, туру, ул теге шикләнми. Сез ятырга, турырга. Кул чапмыйбыз, без үзгәртәбез генә. Сез үзгәртәсез генә. Төрле-төрле. Һәр кул чапкан сайын төрле-төрле. Йөзегезне дә үзгәртә. Менә гап-гади әйбер. Мин кул чапкан сайын күз алдыбызга китерәбез, безнең сумка бар, Шул сумкадан мин төрле әйберләр алам. Аны хәрәкәт белән генә күрсәтергә кирәк. Мәсәлән, алам да ул телефон. Тагын алам, ул минем тарак. Алдым, ул минем помада, Алдым, минем кылалка. Һәм мин кул чапкан сайын сез һәр вакытны сумкадан әйбер аласыз да аны күрсәтәсез. Һәр кул чапкан сайын. Зур сумка. Бик зур булырга тиеш. Менә ул уже фантазия китте, нинди сумка. Мин аны ничек алам, ничек эзлим анардан. Ләкин кул чабу, кул чапкан сайын сез өлгерергә тиеш яңа әйберне алырга. Башладыкмы? Иң мөһиме туктап калмаска, беләсезме? Әгәр дә ул фикер йөртү башта бөтенләй ачыла башлай икенче әйберләр. Әйбәт. Сораулар кызык булганда гына җавап бирергә кызык. Бер төрле булмаган вакытта. Рәхмәт сорауларыгыз өчен, рәхмәт танышуыбыз өчен. Мин бик шатмын. Киләчәктә дә күрешергә, театрга килегез, сәнгатьне яратыгыз. Бүгенгә калет тапшыру тамам. Хушыгыз. Миләүша апа, менә кәлептән соң без сездән бик күп энергия алдык. Сез нинди халәттә калдыгыз? Мин дә сездән бик күп энергия алдым. Һәм сезнең белән сөйләшү миңа бик кызык булды, аралашу. Мин гомумән аралашырга бик яратам. Миләүша апа, сез искиткеч. Рәхмәт бик зур. Кызыклы җаваплар өчен һәм этюдлар өчен бик зур рәхмәт. Безнең тапшыру тәмамлана. Хушыгыз. Сау булыгыз.